Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Россиядә хатын-кызлар күпләп яман шеш авыруларыннан үләләр икән. Росстат китергән статистикада шушы хакта сөйли. Узган ел шушы авырудан 16 яшьтән алып 54 яшькә кадәр булган 19 меңнән артык хатын-кыз үлә. Үлемнең икенче сәбәбе кан әйләнеше системасында булган авырулар. 18 меңнән артык хатын-кыз шушы сәбәптән үлеп китә. Өченчесе тышкы факторлар. Алар бәхетсезлек очраклары, юл транспорт һәлакәтләре. 15 меңнән артык хатын-кызның үлеме шушы сәбәпләргә бәйле. Шулай 9 меңнән артык хатын-кыз аш кайнату органнары авыруларыннан үлеп китә. Сездән килгән хатлар арасында сәламәтлеккә кагылышлы сораулар да бар. Киләчәктә бу юнәлештә булган хатларыгызны көтеп калам. Бүген минем тапшыруда Казан шәһәренең 18-нче үзәк клиника хастаханәсе табибәсе, табиб-гинеколог, хирург Энҗе ханым Алиуллина катнаша. Энҗе ханым, әле яңа гына хат килде. Менә Азнакай районыннан Сания ханым яза. Минем эшем авыртканга 2 ел хастаханәгә дә, табибка да барырга куркам дип. Менә сез инде ничә еллар хирургия буенча эшлисез, хатын-кызлар операцияләр башкарасыз. Менә Сания ханымга сез нинди киңәшләрегезне бирер идегез? Хәерле көн. Иң беренче соравым булыр ничә яшь? Соңгы тапкыр күремнәре ничек булган икән? Гинекологка мөрәҗәгать иткәне үзенең шушы проблемасы белән бармы дип сорарым мин. Аннары яшеннән карап, һәрбер яшь вакытында үзенең клинический проявлениялары буенча без алга таба атларыйбыз, аның ярдәме буенча, аның жалобалары буенча диагноз куярга, более конкретнарак куяр өчен аны төрле инструментальный методлар белән тикшерер өчен УЗИ, томография, МРТ ясарга бәлки кирәктер, бәлки аның белән узки специалистларга күрсәтергә кирәктер. Шуңа күрә теге жалобаларын яшен бик беләсем килгән. Энҗе ханым, менә әйтегез әле, күп хатын-кыз иң соңгы чиктә генә табибка бара. Бу дөрес хәлме? Ансы шулай, ул хатын-кызның ул хәзерге 20-21 гасырның инде отпечатогы дип әйтергә була, чөнки хатын-кыз семьясын тартканга күрә, ул үзенең тазалыгын, үзенең саулыгы мәсьәләсендә икенче планга куя. Ул чөнки ире белән бергә параллельно гаиләсен тартырга мәҗбүр. Кай вакытта тормыш булгач инде төрле хәл була, кай вакытта ирләр белән дә проблема була. Шул исәптән гаилә әнидә генә калырга мөмкин. Шул исәптән хатын-кыз үзе тарту мәсьәләсендә ул үзенең сәламәтлеген бөтенләй оныта. Бәлки дә даже икенче-өченче планга куя. Соответственно, ул үзе гинекологка бармый, мөрәҗәгать итми, инде уже килеп терәлгәч кенә, авыртканда гына кысылып, менә эшен кысып дигән шикелле ятканда гына шулай мәҗбүр була килергә гинекологка. Шуңа күрә үзен онытмасыннар өчен, бәлки безнең сезнең белән бүгенге сөйләшүебез дә алар өчен файдалы булыр. Сезгә нинди авырулар белән күбрәк мөрәҗәгать итәләр һәм сез күбрәк нинди операцияләр ясыйсыз? Безнең клиникабызда төрле операциялар ясыйлар. Безнең клиникабыз государственный, шуңа күрә безгә төрле регионнардан, төрле районнардан киләләр. Без аларга һәрберсенә булыша алганча, үзләренең теләкләре буенча авырту мәсьәләсендә булдыра алганча булышабыз. Безнең операциялар төрле объемда ясала. Кемдер медицинский показаниялар белән получается миомаларын алырга килә. Кайбер хатын-кызлар бала таба алмаганга, бала ана була алмаганга күрә киләләр безгә. Без шул исәптән аны тикшерәбез, кирәк икән операциялар да ясыйбыз. Операцияларыбыз безнең төрле була. Лапароскопия, хәзерге вакытта инде лапароскопия дигән операциялар бик популяр. Ул нәрсә дигәнне аңлата? Ул безнең минимальный доступлар белән хатын-кызның эченә кереп операция ясау була төрле объемнарда. Миома сыналу, яичникларда булган киста, яңа новообразование дип атала инде, шундый кисталарны алып, яичник хатын-кыз итеп калдырып,
яшәрлек итеп, соответственно, аңа дальше ана булырга, хатын-кыз буларак яшәргә булышабыз. Диспансеризация безнең хөкүмәтебез аша ясалган госпрограмма. Бер яктан караганда, ул бик уңышлы программа, чөнки хатын-кыз үзе хакында оныткан чоракта бездәге поликлинический врачлар шакырып, шалтыратып, аларны мәҗбүр итәләр килергә. Шуның исәбеннән хатын-кыз үзенең сәламәтлеге хакында белә, тазалыгы хакында белә, төрле анализлар бирәләр, каннарында тикшерәләр, УЗИлар үтәләр. Һәрбер яшьнең үзенең программасы була диспансеризация буенча. Шуның исәптән, әгәр дә сезне диспансеризация программасы буенча чакыралар икән поликлиникага, игнорировать итү сезнең хакыгыз, сезнең исәбегездән бик яхшы булмас. Шуңа күрә үзегезнең тазалыгыгызны карап, вовремя тикшеренергә сезнең өчен бу программа бик яхшы хатын-кызлар өчен. Энҗе ханым, менә сез аена ничә операция ясыйсыз үзегез шәхсән? Аны санап булмый инде, потому что бик күп төрле биомнагы операциялар була. Дөресрәк әйткәндә, санаган юк. Менә хатын-кыз авырулары, күбрәк миомалар хәзер яшь кызларда да күзәтелә ди. Бу дөресме? Әйе, дөрес, чөнки һәрбер диагноз, һәрбер заболевание хәзер безнең яшәрә. Хатын-кызның проблемасы төрле яшьтә булып килеп чыгарга мөмкин. Шул исәптән яңа баштан өндәрим, сез хатын-кызлар ягыннан үзегезне онытмаска, гинекологны хотя бы елга бер тапкыр күренеп, үзи үтеп, кирәкле анализларны сдавать итеп тикшеренү сезнең өчен, үзегез өчен бик яхшы, сәламәтлегегезне белер өчен бик яхшы исәп булыр. Онкология авыруларына профилактика йөзеннән дә хатын-кызларга нинди киңәшләр бирергез? Именно онкологиядан куркып, безнең государство чит илдән карап, алардан как бы практика алып дигән шикелле, алар үзләренең хатын-кызны запускать итеп бетермәсен өчен иртәрәк аны тикшеренеп, аларга диагноз куеп, иртә вакытында диагнозны куеп, вовремя лечить итәргә, хатын-кызны китереп җиткезмәскә, когда ул инде уже кулларын, башларын селтәп, миңа инде күп калмады дигән шикелле, менә шундый исәп белән яшәмәсе өчен, шул исәптән онкологияны тикшерер өчен как бы ясалган төп проблемасы безнең государственның, не запускать дип әйтергә. Энҗе ханым, менә хәзер кыш җитте, хатын-кызлар инде җиңелчә киенә, кызлар да. Сез табиб буларак, хирург буларак үзегезнең киңәшләрегезне бирсәгез иде. Бу нәрсә дип әйтергә? Һәрхәлдә хатын-кызлар, әни булган хатын-кызлар, олы яшьтә булган хатын-кызлар, алар үзләрен тотмыйлар инде, ансы шулай. Бу яшьләрдә күбрәк, яшьләр әле бик яшь булганга күрә дип әйтимме соң, алар бик аңлап бетермәскә мөмкиннәр, что һәрбер авырту чир салкын тидерүдән генә дә түгел, но үзеңне җилле җирдә тотсаң да, салкын тидереп, хатын-кызлык органнарына, сәламәтлеккә зыян салу була инде. Үзеңне карамагач, хәзер вакытта, яшьли вакытта, аннары ул сезгә яшь барган сайын отражение сәламәтлегегездә бирергә мөмкин инде. Үзегезне барыбер сакларынырга кирәк, ансы шулай да юк, мода белән, но хатын-кыз һәрхәлдә аңларга тиеш, әле ул пока мода артыннан чаба, соңарак ул бит әни булырга тиеш.